Яшь таланттар табу, улар арасында фәнни-техник ижадка кызыксыну уяту, үсешләренә ярдәм итү республика яшьләр сәясәтенең төп максатларының бере. Өфе дәүләт нефть-техник университетында эшләп килгән яшьләр технопаркы был максатты үтәргә ничек булышлык итә. Һәм эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Өфе дәүләт нефть-техник университетының яшьләр технопаркы итәкчесе Флюр Шайсултанов. Флюр Амирович, Һәммәгез. Шулай итеп, яшьләр технопаркы һеҙҙең университетта ул бына инде беренче ел элек эшләй һәм нинди максаттан эшләй башлаган? Өфе дәүләт нефть-техник университетының яшьләр технопаркы 2016 елдан алып эшләй һәм бына уже берничә ел без уңышлы гына шул яшьләр сәясәтенең пландарын тормышка ашыру өстендә эш алып барабыз. Нинди максатта, ничегрәк эшләй һәм кемдәрне ялып итәһегез бу эшкә? Төп максаты, яшьләр технопаркының төп максаты ул яшь безнең студентларыбыз шул вакытта мәктәп яшьләрендә укыган сыгарылыш укучыларны без асыклап, уларны төрле олимпиада, конкурс, фестивальләрдә, конференцияләрдә катнаштырабыз һәм безнең студентлар булып киткәс, уларны ошо яшьләп килгән яшьләр технопаркына фәнни гамәли эшләргә, уңнан остазлык эшләренә ялып итәбез. Ягъни аңлавымса, һез мәктәп усурунан был технопаркка ялып итә башлайсыз. Әйе, мәктәп усурунан, чөнки безнең бергә эшләп килгән партнер мәктәпләребез бар. Улар актив төрле нефть-техник университетта үткән конкурсларда, олимпиадаларда, конференцияларда катнашалар һәм онда килгән бик һәләтле балаларны без күрергә тырышабыз һәм уларны безнең студентлар булып киткәс төрле проектларга ялып итәбез. Ничәнче класстан ялып итәгез мәктәп укучыларын? Мәктәп укучылары безнең төрле конкурс фестивальләрдә улар 5нче класстан 6нчы класстан алып катнашып киләләр. Күпчелек 6нчы, 7нче класслар катнашлыгында, оннан өлкән класслар катнашлыгында булган төрле саралар үтә университетта һәм уже проектларга без үзебезнең үткәрелгән проектларга студент булып килгәс тә белүгезчә күпчелек безнең республикабызның һәм башка өлкәләрдән дә килгән укучылар, улар медалсылар, шул ук вакытта олимпиада җиңүчеләре, улар бик күптәр һәм уларның әлбәттә булган бөтен талантларын ошо юнәлешкә уларны ялып итәргә тиеш дип карайбыз һәм яшьләр технопаркына шул эште оештыра. Технопарк дигәс, онда техник юнәлештә дип аңлайбыз. Әйе, күпчелек техник юнәлештә булган безнең түңәрәктәр, әйтәйек, курслар һәм программалар бар. Ул мобиль робототехника, VR, шул уңнан 3D модель һәм 3D үсде модель һәм үсде басма. Уңнан безнең мобиль робототехника әйтүемсә, искусственный интеллект, шулай ук акыллы лаборатория, киберателье, электроника юнәлешендә булган безнең түңәрәктәр эшләп. Заман балалары өчен кызыклы булган түңәрәктәр дип әйтергә кирәк. Кызыксыналар уларны шул юнәлештә. Уларга бик кызыклы һәм әлбәттә безнең моны яшьләр технопаркы 2 адрес буенча урнашкан. Беренче төп адрес безнең Космонавтлар урамында, безнең төп корпустың каршында урнашкан 4нче ханлы Космонавтлар урамында урнаша. Икенче корпус безнең әлеге вакытта югары уку йортлары арасында булган кампус бинаһында 6-7 этажда. Каланың үзәгендә тимәк. Кала үзәгендә әлеге вакытта ул 6-7 этажда урнашкан лабораторияларда без төрле ошо юнәлештәр буенча түңәрәктәр үткәрәбез. Түңәрәктәр ничек эшләй? Улар адна дәвамындамы, әллә ял көндәре яһагызмы укучыларда? Күпчелек ул төштән һуң, төшкә тиклем әлбәттә студентлар ул лабораторияларда шөгыльләнә, төштән һуң безнең укучыларга мөмкинчелекләр бар. Ул укучыларның теләгеннән сыгып. Күпчелек әлбәттә уңайлырак ул ял көндәрендә, шәмбе, якшәмбе көндәрендә күпчелек шәмбегә килергә теләйләр һәм әлбәттә әле менә беренче түңәрәктәр ул шәмбегә һәм
шул дүшәмбе көненә лә теләүселәр бар. Гомумән, бына был түңәрәктәргә һез мәктәп укучыларын нисек ялып итәһегез? Ниндидер мәктәптәр менән хезмәттәшлекме? Улар был түңәрәк турында нисек беләләр? Әлбәттә, университеттың үзенең предуниверсалийлары бар, мәктәптәр тыгыз бәйләнештә булган бар, башка, мәсәлән, ябай мәктәп, урта мәктәп, уларның теләге булһа мәктәп укучыларының. Берниндәй дә тыюу юк, башка мәктәптәрдә Сикләүләр юк. Сикләүләр юк, әлбәттә, безнең бик уңышлы эшләп килгән, әйтеп киткән предуниверсалий, республика инженер лицей-интернаты, аны 2-нче инженер лицей, 62-нче лицей эшләп килә. Улар менән без әлбәттә шундай түңәрәктәр, өстәмә мәктәп программаһыннан тыш, өстәмә курслар үткәрәбез, профильле шул дәресләр. Шулай дүйім имтихандарга әзерләнү, дәүләт имтихандарына әзерләү курсларла, менә ошо профильле мәктәп, профильле Роснефть, Газпром, шул вакытта Башнефть класстары бар, менә ул класстарда без оештырдык. Моннан тыш, безнең онлайн форматында Ырымбур өлкәһенең Черномор дигән исемендәге мәктәптәлә оештырыла һәм әлбәттә әгәр дә теләктәре бар икән, барлык мәктәптәр дә килә ала. Безнең партнерлар булган 60-ка якын мәктәп бар, улар барыһы ла актив катнашалар. Һәм әлеге вакытта безнең менә ошо Кала үҙәгендә булган кампуста, әлбәттә, эргә-тирәләге мәктәптәр барыһы ла йөри ала. Рәхмәт килгәндәр генә шулай. Гомумән, әлеге вакытта мәктәп укучылары арасында, мәктәп укучылары турында һөйләшкәндә, бик популяр юнәлештәр ул теге яки бу вузга барып танышуу, асык ишектәр көннән тыш экскурсия һымак оештырыла. Ул күрше төбәктәрдә лә шул бик нык актуаль. Безнең үзебездә шундай мәктәп укучыларын үзебезнең вузларга ялып итер өчен шундай экскурсиялар оештырыламы? Менә без үткән елның ноябрь айында булһа, беренче тапкыр менә оештырдык ошо кампуста. Быелгы елда гыйнвар айында ошо теге курс һәм өстәмә белем бирү программаларын презентацияланык, мастер-класслар үткәрдек. Хәзер менә 15 февраль шулай ук менә кампуста безнең 6-7 этажда 5 программа буенча курслар булачак. Был без һеҙҙең белән мәктәп укучыларын ошо һөнәргә, үзебезнең вузларга ялып итү тураһында һөйләштек. Студенттарыгыз менән нинди кызыклы проекттарыгыз бар? Улар менән нисек эшләйһегез технопаркта? Студенттар менән безнең ул элегелектән эшләп килгән проекттар, әйтәйек, акыллы Өфө дип атала. Беренче ул берничә ел эшләп килә, Умная Уфа. Уның төп максаты мәктәпкә сәтиклем, шуннан һуң беренче башлангыч класстар һәм орта класс сыйныф укучыларын сакырып, уларга төрле физика, химия, биология, медицина ягына якын булган шундай мастер-класс проекттар күрһәтәбез. Улар бик кызыклы үтә һәм ай һайын үтеп тора һәм ел азагында йомгаклау, яңа ел алдыннан дур матур сара үтә. Балаларга бик охшай, улар бик фәһемле, мауктыргыс информация алалар. Буны студенттар үткәрәме? Буны студенттар, без иң тәүдә шул сыгарылыш өлкән курс студенттарын ялып итәбез. Улар ошо проектларга бик төшенәләр һәм үзләре укучылар өчен матур шундай мастер-класслар үткәрә. Ягъни һеҙҙең технопаркта шөғөлләнгән студенттар, улар үҙҙәре ниндидер проекттар гына алып бармай, шул ук технопаркка йөрөгән мәктәп укучылары менән дә улар өсөн дә остаз була ала. Улар үзләренең шундай кимәлдә һынап карайлар. Үҙҙәрен остаз кимәлен, үҙҙәре укытыусы кеүек, етәксе кеүек, үҙҙәрен, чөнки проекттарның етәкселәре бар. Улар үҙара әҙерләнәләр, бик олайлы рәүештә әҙерлек бара һәм үҙҙәрен шул балаларға мастер-класстар күрһәтеп һынап карайлар. Бына һеҙ һөйләгән алымдар, улар барыһы ла мәктәп укучыларын ошо үзебеҙҙең юғары уҡыу йорттары менән таныштырыу маҡсаты тора. Һәм бына әйтегеҙ әле, әгәр дә университетҡа инер өсөн, уҡырға инер өсөн мотлаҡ ошо технопаркка йөрөргә кәрәкме ул? Әллә был мотлаҡ шарт түгелме? Был мотлаҡ шарт түгел, әлбиттә. Шуға ҡарамаҫтан, әгәр дә ошо түңәрәктәрҙә курс һәм программалар үткән балаларға беренсенән вуз студенты булып китһә, уҡырға еңелерәк буласаҡ.
Чөнки улар Мөхит менән таныш беренче. Мөхит менән таныш бердән, икенчедән улар менә шул әлеге вакытта заманса булган лабораторияларны күрәләр, унда үткән булган программалар менән танышалар һәм үзләштерәләр. Шул вакытта улар төрле кимәлдә үткән, үзебезнең университетта үткән һәм башка федераль кимәлдәрдә үткән ярышларда, конкурс, фестивальләрдә, олимпиадаларда катнашырга әзерлек күп була һәм улар югарырак бал алып урындар алга, әлбәттә өстәмә балдар менән институтка, университетка кергәндә уларга тик өстәмә бал бирелә. 7 балдан алып, әгәр дә призер булса, ул 7 бал, әгәр дә еңүче икән, 10 балга тиклем дөйем дәүләт имтиханнарының балларына өстәлеп, менә бу бал алалар һәм уларның әйтәйек мөмкинчелекләре күбәя. Үзегезнең күзәтүләрдән сыгып әйтегез, бу наша технопаркка йөргән укучылар, мәктәп укучылары, улар хайлаймы безнең югары уку йортларын киләләрме нефтехник университетка мәсәлән? Менә мин үзем был әйтәйек хас күрүем булды, чөнки безнең проект булды, беренче 12 елда Республика инженер лицей интернаты предуниверсаль проектын тормышка ашырып, без күпчелек безнең сыгыш укучылары шул университетта, безнең Өфө нефтехник университетын хайланлар. Хәтта 2019 елда бер группа шул колледж лицейдің укучыларынан барлыкка килде. Тотош группа. Тотош группа, күпчелек менә шул укучылар булган елдар, менә 30 бала, 60-ка якын балалар шул инженер лицей интернаттан Өфө нефтехник университетына укырга инделәр. Акыллы баштарыбыз ситкә китмәһен. Шулай үзебездә калһын, республикага хезмәт итһен. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә һәм эшегездә уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, Өфө дәүләт нефтехник университетының яшьтәр технопарк итәкчесе Флёр Шайсылтанов һөйләштек. Һау булыгыз.